Апас районы Шәкәргали исемендәге Бакырчатыр мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Сабина Рамилә якташларга әйтер сүзе. Итау ягын, туган ягын, әрнегән, туган ягын, гомерлеккә илһам булыр, күңелгә туган ягын. Нужа мине, мин нужаны, ничә ел кулган чагым. Ашык басу капкасыннан шәһәргә шуган чагым. И минем, Аллы Бакырчым, ата-бабам безне, сагынсак чабудан тартып кайтарасың син безне. Түздең эзләр эзләгәндә, колакларны бормадым, төшләремә кереп тордым, истән чыгып тормадым. Рәхмәт сезгә, читкә китми, төп йортта яшәүчеләр. Без йоклаган тыңнарда да җигелеп эшләүчеләр. Рәхмәт сезгә, ил табынып кайгырткан игенчеләр. Җир ана кадерен белеп, игелек игүчеләр. И кардәшләр, авылдашлар, кай якка, кайчан очсак, җиде бабам шәҗәрәсен тәсбихтай тартам һәр чак. Сүнмәсен минем учак. Булганадыр заманалар, булганадыр заманалар, электә булганлар, электә узганлар. Дөнья дигәнем булса, әйләнә дә бер баса, таяныч та, ышаныч та үзебездә лабаса. Кемдер әйтсә, әйтсеннәр, караңгы як дисеннәр, яктырта безнең тарихны, мәңге сүнмәс исемнәр. Шыр дәверләр алмашынып, мәйданларга килсеннәр. Һәйкәлдәге шәһитләргә уйланып баш исеннәр. Без киләрбез дә китәрбез. Туган як мәңге булсын, каенсар түбәләрендә гел якты таңнар тусын. Дымлатым гөрләп аксын, кыйыкладан борылмасын. Чирмешәнем сайыкмасын, тамырым кырылмасын. Итау ягы, туган туфрак, Иделнең уң канаты, илемнең уң канаты, ул минем дә канатым. Шушы җирне сайлап тудым, шушы җирне яраттым. Шушы җир салды күңелгә илһамын, мәхәббәтен. Гомерем буе язганнарым, ул бит сиңа рәхмәтем, ул бит минем рәхмәтем.